Үзебезнең спектаклебезгә, ул шулай ук Алтын битлек номинацияләрендә ул спектаклебез уңышлар телим. Әлбәттә, башка театрларга да мин уңышлар һәм бергәләшеп, рәхәтләнеп спектакльләрдә рәхәт булып уйнарга. Айдар Замбаров аерым сәләмем режиссер безнең спектакль. Республикасының театраль премиясе 12 номинация. Дебют. Иң яхшы курчак театр артисты. Иң яхшы эпизодик роль башкаручы артист. Ах, син! Ну все, расслабьтесь. Ваши мечты сбылись. Я здесь! Ну ладно, я прощаю вашу неопытность, отвечу и представлюсь. Бог Дионис. Ваш бог, между прочим. Ильясова Язиля Гаяз кызы. Язиләгә биреп җибәрәбез. Язилә молодец. Мин бүген үземнең шушы беренче иҗат җимешемне алдым. Бу минем өчен бик зур бәхет. Минем шатлыгым эчемә сыймый, белмим, мин нәрсә әйтергә дә белмим. Мин бик бәхетле, бик рәхмәтле барысы өчен дә үзебезнең. Мөхтәрәм ватандашлар, дорогие татарстанцы, уважаемые театралы, уважаемые артисты, хәерле кич, исәнмесез, добрый вечер. Хафизянова, министр культуры. Бездә ничә театр бар соң? 16. Театров 16, а руководители раз-два и обчелся. Буду где? А где остальные? Они еще на работу не ходят? Кайсыналар, в чем причина неявки? Значит, давай не перекличку будем делать. Ни один артист в год театра не должен остаться без внимания. Рәхмәт, мин Илфир былтыр инде лучшая мужская роль инде номинациясендә катнашкан иде. Чак кына алмыйча калды. Шул нисбәттән бер мәзәк искә